Исәнмесез, хөрмәтле моң яратучы, халык иҗатын һәм музыка уен коралларын яратучы тамашачыларыбыз. Бүген моң сандыгында без Top Shore исемле Алтай халык музыка уен коралы турында сөйләшәбез. Top Shore ул кыллы уен коралы, ике кылдан тора һәм дә инде Алтай халкының бик борынгы традицион уен коралы санала. Бер-ике сүз әйтеп китим. Аның формасы яфракка охшаган бу уен коралы һәм бу уен коралы тере уен коралы дип санала. Инде әгәр легендаларга кагылганда, легендада шулай итеп сөйләнелә. Бик борынгы дәверләрдә, без беләбез, төрки халыклар Алтайдан килеп чыккан дигән шундый сүз бар, галимнәр сөйлиләр. Дөнья яралган чакта беренче кешеләр килеп чыга. Һәм беренче кешеләр бик аз булалар, кеше халык саны күп булмый. Шул вакытта бер ир-ат тайгада адаша һәм кая барырга белмичә ул үзенә шалаш кыра. Шалашта яшәгәндә, йоклаганда ул төш күрә. Кемдер әйтә аңа: "Тор һәм Top Shore дигән уен коралын уйлап чыгар һәм Алтайны данла, Алтай турында сөйлә, Алтай турында җырла, эпос җырла" дип әйтелә. Шуннан да егет тора, ул әрбәт агачыннан Top Shore исемле уен корал ясый. Ләкин аңа әйтелә: "Бу уен коралын кисергә ярамый, бары тик чыгып, казып, тулы бер агач кисәгеннән кәүсәсенә уен коралы ясарга кирәк" ди. Шуннан да шулай эшли, атның ялыннан тарттыра, атның ялыннан ясый, бу шуннан да тере уен коралы санала. Һәм дә инде ул уен коралын ясагач, ул Алтайга дан җырлый. Менә шулай килеп чыга легендалар буенча бу уен коралы. Алтай безнең күп кенә төрки халыкларының якын тугандаш уен коралы. Ул безнең думбра белән якын уен коралы. Шулай ук башка халыкларның Top Shore, я дутар уен коралы, я комуз кыргызларның мәсәлән, алар барысы да якын тугандаш уен кораллар. Инде кичкенә мәгълүмат әйтеп китәсем килә, әле безнең күптән түгел генә Казаныбызда Пирамида концерт залында Шәрык базары дип исемләгән беренче фестиваль узды. Бу фестиваль ике өлештән торды һәм анда 9 илдән төрле төрки халыклар катнашты, төрле төрки ансамбльләр катнашты, этно-төркемнәр катнашты. Безнең Россиядән генә 12 халык катнашты, 12 республика һәм 12 төбәк булды. Бик кызыклы чара булды. Киләчәктә ала бирсә, бездә кабатларыбыз дип ышанып калабыз. Бу фестивальнең оештыручысы Рашид Вагапов фонды булды. Инде мин тәкъдим итәсем килә шушы фестивальдә катнашкан кайбер музыкантларны. Алар Top Shore'да уйнап күрсәттеләр һәм бүген дә бездә кунакта ул музыкантлар. Бу музыкантлар Алтай республикасыннан килделәр безгә. Шуну коллективы солистлары Хурмат Куркаев һәм Амаду Терешев. Алар колледж студентлары, бик талантлы музыкантлар һәм безгә алар Top Shore'да уйнап күрсәтерләр. Егетләр, рәхим итегез.
Шуннан да уен коралы хәрәкәтне хәтерләтә, шулай бит ат чабышын хәтерләтә. Егетләр бик булдыралар, үзләренең традицион культураларын безгә җиткерәләр, һәм дә инде менә шундый фестивальләр булганда аралашу бара. Без аларга үзебезнең мәдәниятне күрсәтәбез, алар безгә күрсәтә. Менә шуның белән безнең илдә байлык күрсәтелә. Үзебезнең милли материал булмаган байлыкны ныгытыйк, бергәләп аралашыйк. Тамашачылар, шуның белән 1000 сандыгы сәхифәсе төгәллимен, киләсе очрашулар кадәр. Исән сау булыгыз.